Отна ұттыжымға жетті. Сәлімсіз қадірлі подписчикларыбыз. Отналық күзәтуні башлап жібәрәбіз. Узып барушы отнаның төп вақиғасы парламент рейсі Фәрит Мөхәммәтшинні пенсия ялына ұзату болғандырмығайын. Депутатский значокны салам инде, архивқа, истәлеккә, ләкин йөрәгем белән, яным белән, сезнең белән бергә булырмын дип ышандырам. Җырчы Илмира Нагыймова фронтка ярдәм өчен медаль белән бүләкләнгән. Исегезгә төшереп үтәбез, ул ысму зонасына хәрбиләргә машина җибәргән иде. Шулай ук Илмира Нагыймованың гаиләсендә дә сөенечле, куанычлы вакыйга булган. Аның сеңлесе Гөлназга сөйгәне тәкъдим ясаган. Илсур Шәрипҗанов үзенең Гөлназыннан башка да хатын-кызларга игътибар итү турында әйткән. Игътибар ителә, яшерен батырын түгел, без бит инде ир-атлар. Торматыр күлмәкләренә, декольтеларга күзләр төшкәли ди ул. Татарча проектлар сценаристы, юморист, танылган алып баручы Фаил Буязитовның гаиләсендә куанычлы вакыйга булган. Аның улы туган. Бала тудыру йортыннан роддомнан ул хатынын милли көйләр, гармон һәм җыр биюләр белән каршы алган. Туган тел көне бәйрәме Тукайның 140 еллыгы уңаеннан шагыйрь исемендәге әдәби музей Милли моңнар дигән конкурс әзерли. Бу турыда матбугат хезмәте хәбәр итә. Мәдәни күзәтүчебез Рузилә Памахмәтова ирештергән яңалыкларга килгәндә, Казанда Тинчурин исемендәге театрның баш режиссеры Айдар Җаббаров милли театр режиссерлары өчен лаборатория уздырачак. Гаризаларны Россия Федерациясе театр эшлеклеләре берлеге җыя. Шуның белән шул, сау булыгыз.